Яңалыклар чыгарылыш үз эшен башлап җибәрде. Студияда Алина Хисматуллина, хәерле кич. Йортларга видео күзәтү җайланмалары урнаштыру дәвам итә. Шәһәрдәшләр аның файдасын күрәме? Сорауга җавапны Ләйсән Ханова эзләде. Шәһәр урамнарынан каршы тартуга кумаучаулаучы машиналарны эвакуациялиләр. Тиешле урында калдырылмаган автомобильләрне штрафстоянка хуҗаларын штраф көтә. Чаллыда беренче тапкыр төбәк-ара әдәби фестиваль оештырылды. Анда 200-дан артык иҗат эше тәкъдим ителде. Чаллыда ел ахырына кадәр 295 видео күзәтү камерасы куелачак. Моның өчен башкарма комитет 3 миллион сумнан артык акча бүлеп бирде. Исегезгә төшерәме, шәһәрдә Имин шәһәр программасын тормышка ашыру дәвам итә. Ул 3 ел элек старт алган иде. Чаллы халкы видео күзәтү камераларының файдасын сизәме? Теманы хәбәрчебез Ләйсән Ханова дәвам итә. 32-нче комплекста бер генә йортта да видео күзәтү камералары юк ди иҗтимагый җирле үзидарә рәисе Фирдәүсә Миндубаева. Алар бары тик кибет яки моторлык салоннары территориясендә. Аларны милек хуҗалары үзләре урнаштырган. Фирдәүсә Рифкатовна 2 ел элек башкарма комитетка мөрәҗәгать иткән инде. Тикшерат әле дә килеп җитмәгән. Территория, конечно, 32-нче комплексы бик ни инде ул былтырларда менә бер ир кешене үтерделәр безнең, знаменитый дип әйтсәң дә буланды. Бездә наркомания существует итәнде. Аннары соны яшьләр дә бик күп бит хәзер, эшсез йөрүчеләрдә. Заявлением тора минем анда как очертта кебек. 42-нче комплекста да шуңа охшаш хәл. ТОС территориясендәге 15 йортның нибары 300-сендә камералар бар. 42,07 йорты аларның берсе. Тик биредә яшәүчеләр моңа гына риза түгел. Алар камераларны үз хисапларына да алып куйганнар. Тут и драки были, и даже поножовщина была, и в подъездах был беспредел. Сейчас люди чувствуют себя спокойнее, вот. То есть более безопасно, потому что кто уже знает, что есть камеры видеонаблюдения в доме внутри и снаружи, они стараются дом обходить стороной. Бүгенге шәһәрдә 2000-дән артык видео күзәтү җайланмасы эшли. Аларның яртысыннан артыгы Имин шәһәр программасы буенча урнаштырылган. Язмаларны хезмәт күрсәтүче оешма һәм хокук органнары карый ала. Ел ахырына кадәр тагын 300-гә якын камера куелырга тиеш. Алар яңа шәһәрдә ГАЗ пистәсендә һәм Мәләкәс аръягында булачак. Адресларны хокук органнары белән киңәшеп билгелиләр. Ләйсән Ханова, Сергей Вильданов, Яңалыклар. Каршы стартырга кумаучаулаган автомобильләрне штрафстоянкага илтәчәкләре. ЮХИДИ инспекторлары Татарстан урамына рейдка чыкты. Исегезгә төшерәм, бу көздә шәһәр урамнарына туктау тыела, эвакуатор эшли дигән юл билгеләрен урнаштырдылар. Машиналарын тиешле урынга куймаучыларга административ штраф каралган. Водителю, проигнорировавшему данный дорожный знак, грозит административный штраф в размере 1500 рублей. Также автомобиль помещается на спецстоянку. При этом водителю необходимо будет оплатить не только административный штраф, также работу эвакуатора и время нахождения автомобиля на специальной стоянке. Әгәр сезнең инде булса проблема бер часа кишатлыклы хәбәр җиткерәсегез килсә, безнең редакциянең кайнар элемтә телефонына шалтыратыгыз 51-31-31 номеры тәүлек дәвамында эшли. Кыска гудоктан соң хәбәрегезне әйтегез, безнең корреспондентлар сезнең белән элемтәгә кереп проблемагызны хәл итәргә булышыр. Шалтыраткач исемегезне һәм телефон номерыгызны калдырырга онытмагыз. Чаллыда Кама сәүдә юлы исемле Бөтен Россия фәнни практик конференция үтте. Ул Кама буе төбәгенең тарихына, археологиясына багышланган иде. Шараны Татарстан фәннәр академиясе һәм Чаллы педагогия университеты оештырдылар. Галимнәр һәм студентлар нәрсә хакында фикерләште алдагы материалда. Фән докторлары, профессорлар, яшь белгечләр, студентлар. Икенче Бөтен Россия тарих конференциясына Россиянең төрле шәһәрләреннән 100-гә якын кеше килгән иде. Ярчаллы элегүк Көнчыгыш Кама буеның икътисади үзәге булып торган. Тарихчыларда Элеватор тауы һәм Мәләкәс елгасы тамагы зур кызыксыну уята. Кешеләр иң беренче булып шул җирләргә килеп утырганлыгы мәгълүм. Шуңадан да археологик казу эшләре алып барырга кирәк. К сожалению, очень быстро застраивается территория нашего города, а на территории много древнейших памятников, археологических памятников. Что-то уже застроено, что-то еще осталось, и поэтому мы хотим добиться прежде всего возобновления археологических исследований для того, чтобы мы могли более точно установить датировку города Набережной Челны. Конференция башкарма комитет һәм университетның «Минем шәһәрем, минем тарихым» күмәк проекты кысаларында уза. Ул КАМАЗ төзелә башлауга 50 ел тулуга багышлана. Цель проекта – провести комплексные исследования и разработать теоретическую основу для развития историко-краеведческого потенциала города. Результатом проекта будет формирование современного историко-культурного имиджа города и завода КАМАЗ в информационной и социальной среде.
Конференцияда 60-тан артык фәнни чыгыш яңгырады. Рим Ахматова, Константин Величко, Сергей Вильданов. Яңалыклар. Күргәзмә карарга әниләр белән бергә картиналар галереясы нәкъ шул исемдәге яңа акция игълан итте. Халыкара әниләр көне алдыннан 25 ноябрьдә көндезге 10-нан кичке 6-га кадәр әниләр һәм әбиләр балалары һәм оныклары белән бергә күргәзмәләрне бушлай карый алачак. Шулай ук биредә гаилә белән бергә галереяга дип исемләнгән акциядә гамәлдә. Аның кысаларында күп балалы шәһәрдәшләр һәм айның шимбәсендә күргәзмәләрне бушлай карый ала. Тылсымлы каләм шоуда шундый исем астында беренче төбәкара әдәби фестиваль узды. Анда 200-дан артык иҗат эше каралды. Шуларның 35-е финалга чыкты. Бүген җиңүчеләр үзәк китапханәгә җыелдылар. Башлап язучылар өчен мастер-класслар оештырылган иде. Тулырак Рим Әхмәтова сюжеты. Абдулла Тукай тугандыр Кушлавы шавында, тормыш мәҗбүри кугандыр аны шагыйрь булырга. Бик иртә әтисез калган, аны-анасы да күрмәгән, халык тургында кайгырту шагыйрьлеккә өндәгән. Әдәби фестивальдә катнашучыларның күпчелеге укучылар, студентлар араларында эшләүче яшьләр һәм зурлар да бар. Ничә яшьтә булуларына карамастан, аларны әдәбиятка мәхәббәт берләштерә. Алар ирекле темага шигырьләр яздылар, хикәяләр яздылар. Үзләренең сәләтләрен менә шушы мастер-класста инде тагын бер кат күрсәттеләр язучылар алдында. 1, 2, 3, 4, 5 бакчага кергән куян, кәрестәне кимергән, китергән бик күп зыян. Сунарчы аңа аткан, куян хушын югалткан, игә алып кайткачтан куян чыккан да качкан. Бүген фестивальдә катнашучылар алдында Чаллы һәм Казан язучылары чыгыш ясады. Рафис Корбан танылган балалар шагыйре, 30-га якын китап авторы, тәрҗемәче, әдәби фестивальнең жюри әгъзасы. Мондый остаздан мастер-класс алу башлап язучы яшь кеше өчен зур бүләк. Алар белән эшләгән очракта, киләчәктә безнең киләчәгебез өметле дип мин шундый фикер кала. Киләчәктә безнең әдәбиятка Чаллы төбәгеннән яшь язучылар, яшь шагыйрьләр килер дигән өмет белән. Тылсымлы каләм әдәби фестивале алдагы елда да үткәреләчәк. Быел яхшы дип табылган шигырь, хикәя һәм пьесалар җирле матбугатта басылып чыгара тиеш. Рим Әхмәтова, Илдар Шәйдуллин, Яңалыклар. Ә хәзер реклама мәгълүматы. Чаллыга Барс зоопаркы килде. Шәһәрдәшләр тигр, арслан, ягуар кебек җәнлекләрне күрә ала. Шулай ук зоопаркка килүчеләрне сюрприз да көтә. Тулырак алдагы сюжетыбызда. Приходите, будем очень рады. Мы с ним вот так вот гуляем. Ему 2,5 месяца. Такое вот чудо. Зоопарк хезмәткәрләре әйтүенчә, бирдә җәнлекләр саны елдан-ел арта. Кечкенә тигр баласыннан тыш 4 айлык арслан да яши. Ул саф һавада йөрергә ярата, кешеләргә дә тиз ияләшә. Можно с ним погулять, на поводке подержать. Предоставляем такие возможности ощутить себя как бы таких в мире животных. Барс зоолуна паркы Чаллыга 30-дан артык җәнлек һәм хайваннар алып килгән. Алар арасында тигрлар, арсланнар, аю, бүре һәм маймыллар гына түгел, кошларның берничә төре һәм башкалар да бар. В нашем зоопарке очень интересно это то, что много зверей. Кормить можно их тоже. Обезьянку можно, медведя можно кормить. Вот хлеб, там сладости, там они любят очень. Зоолуна парк Эссен сәүдә үзәге янында урнашкан. Ул Чаллыда 2019 елның 15 январына кадәр булачак. Хайваннар дөньясы белән танышу мөмкинлеген кулыгыздан ычкындырмагыз. Бу сезгә искәрәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Алина Хисматуллина сезгә күңелле яллар теләп сау булашам. Исән-имин булыгыз. Выставка «Вятская и Михабелка» в Набережных Челнах. Покупай шубу и участвуй в розыгрыше немецкого автомобиля. Рассрочка до 3 лет без переплаты. С 21 по 25 ноября в здании «Экспокама». Автозаводский проспект, 52-й комплекс. Спешите, только 4 дня. С 22 по 25 ноября в магазине «Светофор» перед Боровецким мостом сыр голландский всего 239,90 за килограмм.